Әйдә, әйдә. Утыра. 20 градус. Районның һәрбер хуҗалыктан килгән семенаның һәрбер партия семенасын чиргә, болезньга тикшерәбез. Аларны менә шушы термостатларга куеп, 20 градуста үрчетеп, 7 көннән соң, 8 көнгә без аны уже чирләрен карыйбыз бинокулярдан. Һәрбер культураның үсү үзенчәлеге төрлечә бит инде. Шуңа карап үсемлекләрнең бездә дә үстереп карау тикшерешләрен билгеләү өчен үстереп карау температура аерыла. Шуның өчен һәрберсенә тиешле стандарт буенча куелган термостатлар бар. Термостат менә монысы 20 градуска чаклысы эшли. Менә монысы 30 градус переменныйда 20-30-га. Без аны төнгә киткәндә 20-гә калдырабыз, иртән килгәч 8 сәгатькә 30 градуска куеп алабыз. Монда инде безнең шундый культуралар үсә. Дүрт килсә үсә инде менә хәзер гасится, торырлар менә шушылай. Менә болар шушылай куела. Һәр һәр культураның үзенең үзенчәлеге бар. Кайсын комга куябыз, кайсын кәгазь җәеп. На бумаге рулонда бара. Төрлесе төрлечә була инде. Менә кукуруза монсының энергиясе алынган, тикшерешкә тикшерешле чыгып беткән, окончательно көтә инде монсы. Пленный шәйшүрин ниләре, ташкында да бар ул. Ничек соң менә сез тикшергәннән соң? Ни? Әйбәт алай. Алар шул Монсы безнең люцерна булган. Менә. Менә культурасына карап, төрлечә куела тикшерешкә, төрле нигә. Ланмаса менә шушылар энергиясе чыгып, тикшереше чыгып беткәндә уже сплошь чиргә баса да, ул аны чире подавлять итеп бетерә. Ул аның энергиясе алынган, ә тикшереш чыгасы көне 26-сына гына. Бу менә шушы чирле орлык үзен үзе томалап, менә шушы чирләре аны басып бетереп, бу орлыклар яңадан яшәргә яши алмый дигән сүз була инде. Булмаса, спорныйга нигә китсә, бездән кире килеп анализга без аны сакларга тиеш. Лабораторный ни кирәк. Ашлам кып-кызыл иткәнче кәгазь ниләр бодай. Сөйлә, Гүзәл. Хуҗалыктан килгән һәрбер партия семеннарны, орлыкларны кабул итеп алабыз һәм һәрберсен шушы журналга язабыз. Хуҗалыкның исемен язабыз, датасын, вакыт номерларын, килгән культурасын, сортын, репродукциясын, урожайның елын инде, номер партии. Яңадан теге документ язган чагында әйтә инде, номер ни белән килеп, бу хуҗалыкның шундый әйберсе шулай чыкты бит әле дип карап, пошаманга төшәсең инде. Анализга килгән семинарлар регистрация үтеп, анализ үтеп чыкканнан соң, хәзерге заман шуны таләп итә бит инде, программага керә. Бу безнең программа Агросем эксперт дип атала. Агросем эксперт программасы ул Мәскәү федеральный программа һәм бөтен безнең эшләгән анализлар, бөтен безнең кергән партия семинарлар һәрберсе шушы программада чагылып, аны карап, кем кирәк шул карый ала. Хәзерге соңгы елда менә бу доступ, бу программалар буенча доступ Хуҗалык җитәкчеләрендә дә бар. Бөтен кем семена алу белән, сату белән кызыксына, алар кереп карый алалар, аларга һәрберсенә пароль бирелгән, һәрберсенә доступ бирелгән. Шул безнең эшләгән эшебез программада күренеп барырга тиеш. Язгы кыр эшләренә хәзер предпосевной анализ башланды. Предпосевной анализ январдан уже борчылган хуҗалык агрономнары январдан ук анализга китерә башлаганнар инде. Анда үзенчәлеге шул предпосевной анализның тикшерелеш һәм чисталыгыннан өстәп фитоэкспертизага анализ карала инде. Шунлык белән бик күп пробалар анализга килә. Шуларны эшләп чыгарга, вакытында эшләп чыгарга тырышабыз инде. Язга чык, җәйгә чыкканда тагын переходящий ниләр, көзге культуралар килә башлый анализга һәм аннан көзге культуралар урып җыйганныкы анализга килә башлый. Шулай итеп, ел әйләнәсенә безнең эш дәвам итә. Язгы көзге культуралар белән яңадан рәттән язгы культура ниләрне икмәк, семенаны салу, киләсе ел уңышына салуга әзерләнү башлана бит инде. Шулай итеп, семинспекция, орлыкчылык инспекциясенең эше ел әйләнәсенә туктап тормый инде. Анда хәзер минем бер кат эшләнгән ул определение качества семян. 7 номер, 27 майдан менә аның ничәнче номер партия һәм алдагы анализда ул ничек тикшерелеше күпме булган, ничек булган, чисталыгы белән басудан ук орлык бетләп кайта. Шуңа бетләргә мәслихәтрәк була. Шуннан безнең котыбыз очып тора инде. Ансына карый, ансы яңгырлы ел булса. Һәм корырак ел булса, семенаның өлгереп җитәлми дә, аның после уборочного созревания үтмәенчә тикшерелеше бик булмай. Алдагы ел бар яклап та әйбәт булды. Уңыш массасы буенча да күп булды, семеналарда да алай өлгереш әйбәт булды. Һәрбер хуҗалыктан төшкән пробалар, алар менә 1 кило алып була инде. Без шуны алып өстәлгә салам, чисталыгын тикшерәм. Менә 1000 семян авырлыгын чутлап, 1000 семян авырлыгын чутлаймын. Тагын нинди культуралар чыга, нинди чүпләр чыга, бөтенесен дә яздык, куела инде. Монда инде шушы бланкага чисталыгы, бланкасы, зараженносы, болезнены бөтенесе дә утыртыла инде шушында. Менә килгән бер пробаны сразу без килгәчтен дә сразу менә ни боларнысын карайбыз, тикшерәбез. Боларнысын карайбыз, боларнысын үлчәп, тегермәннән тартып, 5 граммын үлчәп алып, 2 проба итеп, аны сушильный шкафка 20 минутка куябыз, 150 градуста 20 минут тора. Ансы да градусы һәр культураныкы аерым үзенеке. Менә теге бодайлар, борчаклар, солылар өчен 150 градуста 20 минут тора, үләннәр 130 градуста 40 минут тора. Һәр культураның үз градусы инде шул. Боларнысын карайбыз анда. Һәр культураның үз боларнысы бар. Например, зерновойларныкы 15-тә 5-тән артмаска тиеш. Һәр культураның үз боларнысы бар инде. Менә шуны тикшерәбез. Алай боларныслар әйбәт, нормальный, юеш түгел. Влажный булса чыкмый каламы? Юк, влажный булса инде ул уже аны чире дә үрчи, тикшерешкә дә тәэсир итә, тикшереше дә түбән төшә уже, чире дә күп арта, әгәр дә юеш булса. Бу агрофирма Актанышның бодае, бу Злата дигән сорт. Мин хәзер шуның сортын тикшерәм. Чирләрен тикшерәм. Менә монда чирләре күренеп тора, менә фузариоз күренә. Безнең эш юк инде хәзер. Бүгенге көндә шөгыльләнәбез. Беренче чәчүлекләрне кабат, чәчүлек орлыкларны кабат эшкәртү. Хәзер безнең бу соткага да керде. Кабат эшкәртү, чистарту, кабаттан тузаннан арындыру һәм инде күпмедер күләмдә җылыту да булып тора бит инде. Һәр көн уже нигә җылы, нигә бара бит инде, көндез эшләнә, уже плюсовая температура. лабораториядә язгы чәчүлек орлыкның кышлану барышы һәм аның сыйфаты кабаттан тикшерелә. Монда инде без ни тикшереш карыйбыз, аның бөртеге авырлыгын тагын кабаттан иләгәчтән определять итәрбез дә билгелибез һәм фитоэкспертиза орлыкларның нинди дәрәҗәдә авырулар белән авырганын билгелибез. Монысы ни өчен кирәк? Безгә инде шушы авыру нәтиҗәләренә карап, чәчүлек орлыкларны агулаганда нинди төр препаратлар куллану өчен безгә шуңа кирәк инде. Түбәнрәк булганнарына инде без биологик препаратлар да тәкъдим итәбез, 10%-ка кадәр булганнарына, аннан югары булганнарына химик препаратлар инде чәчү вакытында, чәчүгә чыккан чагында обязательно инде биологик препаратны кушуны да инде без нигә практикага итәбез. Бу безгә инде туфракны күпмедер күләмдә шушы патогенный микроб дибез, авыру тудыра торган микроблардан арындыру өчен без моны кулланабыз. Бу безнең инде хәзер бер генә ел эшләмибез, инде хәзер берничә елда шушы технология белән эшлибез. Бигрәк тә бу биопрепаратларны куллану буенча. Узган елларга караганда аермалы буларак, быел бездә инде менә фитоэкспертиза үткәреп карагачтан бик күп кенә партияләрдә күренә фузариоз авыруы. Бу инде фузариоз авыруы, бу әйтергә кирәк, ни авыру шундый, әгәр дә икмәк җыеп алганнан соң 1% сатасы икмәк фузариоз белән авырган, зарарланган була икән, бу икмәк уже гос таләпләренә туры килми, инде продовольственный икмәк булып сатыла алмый. Бер, икенчесе, бу фузариоз авыруының инде тамыр череге китереп чыгара һәм инде яфракны, башка нинең үсемлекнең үсешен нитә, 20-25%-ка кадәр нинең урожайны киметергә мөмкин күпләп үрчегән вакытта. Шуның өчен инде без быел уже хуҗалыкларга без телефонограмма бирдек, фитоэкспертиза нәтиҗәсе буенча без документ бирәбез, документка да инде язабыз, нинди тәэсир итү матдәсе булган, нинди препарат белән эшләргә кирәк икәнен уже үзебезнең рекомендацияләрне биреп, уже документларны язып бирәбез.